Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламен без үзләренең 45 ел бергә гомер кичергән сапфир туйларын каршы алучы күркәм пар Хузахметовлар гаиләсе Гали Вагапович һәм Әлфия Салимовнага юллыйбыз. Ынтылмаслык гомер бәйрәмнәре белән ихластан газиз кешеләрен яраткан балалары, кызлары Эльза, кияүләре Фаил, кызлары Лилия, кияүләре Марат, оныклары Руслан, Наилә, Самира котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Газиз кешеләребез Ульяновск өлкәсе Шырдаклы районы Татар Калмаюр авылында якты дөньяга килгәннәр. Мәктәпне тәмамлап, әниебез Мәләкәс шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумында бухгалтер һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алган яшь белгеч Ульяновск шәһәренең Пищеторг оешмасында ревизор буларак эшкә урнаша. Параллель вакытта әтиебез Ульяновск шәһәренең авыл хуҗалыгы институтына укырга керә. Аларның юллары шул чак аерылса да, язмыш аларны барыбер янәдән очраштыра. Әниебез эшен ташлап туган авылына кайта һәм 1976 елда алар бер-берсен очратып, 24 сентябрь көнне күркәм туйларын уйныйлар. Бер елдан соң яшь гаиләне бәхетле итеп татлы кызлары Эльзалары туа. Озакламый әтиебез институтны тәмамлый. Яшь белгечне юллама буенча Иске-Майна районының Волосниковка авылына эшкә җибәрәләр. 4 ел шунда яшь гаилә тормыш сөрә. Шул вакыт эчендә үзләренең ышанычлы дусларын да табаларалар. Әмма барыбер күңелләре белән туган якларына тарткан яшь пар якынрак урнашкан Шырдаклы районының Малаевка авылына күчеп китергә карар кабул итәләр. Һәм шунда алар 30 ел гомер кичерәләр. Нәкъ шунда салкын кыш фасылының декабрь аенда 1982 елны җаннарын җылытып гүзәл чәчкәләре икенче кызлары Лилияләре туа. Шушылай ел артыннан еллар тәгәри. Билгеле, кызларда кышлар язмышлары диләр. Менә инде без дә үсеп җитеп үз гаиләләребезне кырып читкә таралыштык. Шуңа да гомере буе шәһәрдә яшәргә хыялланган әти-әниләр балалары янына якынрак булыйк дип шәһәргә күчәргә карар кабул иттеләр. Бүген дә аларга сокланып карыйбыз. Һәр вакыт бергә, бердән булырга өйрәнгән бу пар безгә бар яклап та үрнәк булдылар. Әти белән әниебез гомере буе бер-берсен яратып кына түгел, хөрмәт итеп тә яшәделәр. Бер-берсе өчен ышанычлы дус, терәк булдылар. Сыкланабыз да, горурланабыз да алар белән. Сөеклеләребез, без бүген сапфир туйыгыз көнне чын күңелдән безгә гомер биреп, бар кешегезне куеп тәрбияләгәнегез өчен рәхмәт укыйбыз. Олы тормыш юлына бастырып, бүген дә безнең өчен кайгыртып ярдәм итеп яшисез сез. Мең рәхмәт сезгә, сөекле фәрештәләребез. Без сезне бик яратабыз. Алда Раббым алтын, бриллиант туйларыгызны да шулай матур килеш каршыларга насыйплар булсын. Пар канатларыгыз кайрылмасын. Һәр вакыт шатланып сез яшәгән өйгә кайтыйк. Әти-әни булгач, һәр бала иңнәрендә канатлар тоя. Без дә бу канатларны тоеп яшик. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Тәрәс төпләрендә үскән паргөлләрдәй парлап гомер юлын үтәсез. Әти-әни тигез булган өчен без бәхетле булып үскәнбез. Өй җылысын саклап, сабыр гына, җил тидерми бала чагага, тормыш арбасына җигелеп, тартасыз сез бергә һаманда. Шушы бергәлектән аермасын, бергә рәхәт яшәве. Әти-әни диеп, сөеп кенә, әй рәхәт тә инде дәшүе. 45 ел гомер узып киткән, туй көннәре калган еракта, кайнарлыгы сезнең мәхәббәтнең йөрәкләрдә еллар яңарта. Алтын туйлар алда көтсен әле, утырырга язсын парлашып, гомер бирсен Раббым яшәр өчен, сандугачлар кебек сайрашып. Сез утырткан сөю гөлегез җимешләре булды татырга. Хәзер инде сезне яратып, оныклар бар җыелып кайтырга. Әти-әни, әби-бабай диеп, язсын әле озак дәшәргә. Пар канатта, бары тигезлектә гомер буйларында дәшәргә. Туй көнегез бүген җыелышып без кайтабыз әти-әнигә. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, гомер биргән өчен сез безгә. Ак бәхетләр телибез сезгә. Хөрмәтле Гали Вагапович һәм Әлфия Салимовна, сапфир туйыгыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.